Білесізме нәрсе? Миңа шет ил қонақтары китап қыстырғышы бүләк етті. Қойдан келгендерін аңламадым. Күрсәтеләрсе? Міне, электр бағанасы түсірілген. Үзеңсең электр бағанасы. Эйфел манарасы бит бу. Париж шәһәренең символы. Франциядан килгәннәр алар. Исегез киткән. Менә миңа Лондоннан килгән кунаклар белән киттем. Білесігіз келсе, Биг Бен була бу. Мондай капканы беләсезме? Язуы инглизчә дә кебек, төрекчә дә кебек. Яғышмасам, бу Бранденбург капкасы булырга тиеш. Италиядамы? Бранденбург алман сүзен охшаган. Петербург кебек, яисә Гамбург кебек. Бранденбург Берлин капкасы. Алманиядә ул. Ә мин менә Израильдән килгән кунаклар белән таныштым. Алар да китап кыстыргычы алып килгән. Тик анда Кытай дивары ясалган. Кытайдан түгел үзләре. Бу Кытай дивары булса, кешеләр аның өстеннән йөрергә тиеш. Әйе, әмма кешеләр диварга карап турса, ул сыктау дивары була. Ул диварда теләк теләргә мөмкин. Иерусалимда. Қарағыз әлі, әне біз де қонақларға бүләк әзірләмейбіз соң. Чынлап та, Магдит Карасинең бер истәлекле урынын төшерсәк ничек була? Мәскәү Кремлинмы? Казан күренешен төшерсәк, менә Казан дисәләр, сез нәрсә турында уйлыйсыз? Кол Шариф мәчете. Татнефть арена майданы. Сөембикә манарасы? Әйе, шуны төшерик.